تكبيرا واحدا لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. إلهي من اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقراءاتنا تماما واستجب لنا. صلى الله تعالى على ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. İlahi min elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya Rabbi, izgi cuma günlerinde qılğan her başı xeyirli g'amil g'iybatlarimizni, o'qigan namozlarimizni, silagin vaazlarimizni, o ko'tarib qilgan duolarimizni, cuma namazına xətli və g'ayri mezgillərdə cuma günləri haqqı hörmətinə etməşik negizlərindən başqa yerlərə bergan tapşırğan xeyir sədaqələrimizni, qılğan iğanələrimizni, yardımlarımızın qabul əməllərdən əcrli, ilməhim, əriyasız öz huzurunda əcrli riyalar, əcrli əməllərdən bulara qılsa edin. Şulaq ya Rabbim oxulup ketgan Qur'on Kerim oyatlarimiz hər barchalarımızning imonlarimizning kamillashuvine sababchi bo'la turgan Qur'onlardan bor qilsa edin. Qur'on oyatlarining xos ajr savoblarini o'z qo'lidan bilan qo'shgan har barcha jami'a mu'min muslim muslimaning qarindoshlarining ruhlarini erishtirib, аларның ruhlarini shod qilib, yotgan qabrlarini, lahadlarini yoqti nurli munavvarkin qilib, axir o'rinlarini jumaqda qilsa edin. Bizlar ya Rabbim xeyirli tozalıqlar, esenlikler, zihinler, selametlikler, dünya meşakkatlerine sabırlıklar nasip kılsa edin. Hem de ya Rabbim dünyavi turmuşlarımızda özüne yardımcı bolsa edin. Bu kasb etken mallarımız halal bolu hakkına, aşıy turgan rizqlarımız halal bolu hakkına, qilgan duolarimiz o'z huzurunda mustajab duolardan bo'larak qilsa edin. Ya Rabbim har barchamizni harom amallardan, harom rizqlardan, kishi haqlarına kirib g'aybat so'zlardan, baxtanlardan, iftiralardan, yala yalalardan o'zini saqlab ilmin aylasa edin. Ikki juma orasında meşit negizlerine kulların tarafından bergan topşırgan xeyir sadaqalar ko'rsatgan yordamlarim, yetarmagan kuchtanishlari, hurmat siylarim o'z hurmat qabul ajri savobli xeyirli amallardan bo'lib, dunyo qo'ygan aziz marhumlarning ruhlarini Izgi juma kunlarında ijmoh tag'amlari jannat rizqlari bo'larak erishuvlaridan nasib qilsa edin. Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar. Va sallallohu taala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ecmaîn bi rahmetika ya arhamar rahimin. Muhterem cemaat,